قال عليه الصلاة والسلام أيما المسلمين التقيا فأخذ أحدهما بيد صاحبه فتصافحا وحمد الله تعالى جميعا تفرقا وليس بينهما خطيئة رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا إكيم مسلمان بر برسن إشرت هم أولارنن برسي أوس كارداشن قولنن ألوب أولار إسن Шул чагында алар алар Аллаһны мақтылар екен. Таралганда аларның икесенің дә бір нинде гүнохи да қалмас. Қол беріп қорышу мусафаха. Ол еркіштерге қатынген. Біздің жерде қол бар қорыша бардық еркіштерге. Хам хатын-қызлар да шушы хадиске тора келе. Хам алар бір-бісіне қол беріп қорышар екен. Шул чагында Аллаһны мақтылар екен. Демек Аларны, алар икесе тарганда аларның бер инде гынаха да калмас. Аларның бер инде гынаха да калмас. Әлбәттә ир белән хатын гыза күрешергә ярамый, кул биреп. Шит ир белән шит ир хатынга, ләкин шулай ир үзенең хатыны белән дә шулай кул билеп, кул ала һәм алар шулай яшәсәләр, алар да шушы хадиска туры киләләр иншаллаһ. Аллах аалейһи.